Сәлем достар, сіздің білән оймақ тапшыруы һәм мин Мәлика. Һәм бүгін біздің мауықтырғыш ойын күті. Нишләп дейсіз ме? Чөнки бүгін минем белән минем дусларым. Сәлем достар. Мен сезне барыгызны да күрергә бик шатмын һәм тизрәк дусларым белән таныштырырга телим. Сезнең командагызның исеме? Адына! Сезнең командагызның исеме? Татар теле! Мен барыгызны да күрергә шатмын, дуслар. Бүген безне кызыклы уен көтә. Безнең белән булыгыз. Уймак тапшыруын карагыз. Беренче тур. Уеннарыбызны башлап җибәрәбез. Безне кызыклы боулинг уены көтә. Димәк, командалар каршында менә монда кеглилар тора. Әнә тегендә туплар һәм бер буш пычра. Димәк, безнең катнашучыларыбыз чиратлашып берәм-берәм теге кыршауга басалар. Һәр берсе 5 тупны ата. Чиратлашып шулай атып бетерәләр һәм кайсы команда күбрәк кеглиларны төшерә, шул команда бу турда җиңүче булып саналачак. Әгәр дә алар бөтен кеглиларны төшерсәләр һәм әнә тегендә туплар калса, без аларны өстәмә баллар буларак санаячакбыз. Димәк, бу юлы Адымнар командасы башлый. Рәхим итегез, егетләр, кем беренче була? Башлый аласыз. Ага, катырак атарга кирәк. 1 булды. 2 3, aha, düşe yazdı. 4, ayda соңгысы. 5, 2 au birden. Ayda рәхим итегез. Икенче уенчыбыз чыга. Әлегә 2 кегле төште. Aha. 3 4 менә төште. Һәм соңгысы 5 булмады. Соңгы уенчыбыз чыга. Тагын 5 туп бар. Әлегә 3 кегле төшерелгән. Аха, тагын берәү. Яңа метод уйлап тапкан. Юк. Юк, димәк, саныйбыз 1, 2, 3, 4, 5. 5 кеглені төшерә алдылар егетләр. Хәзер без барысын да төзәтәбез һәм инде шул уенны татар теле командасы уйнаячак. Уеныбызны дәвам итәбез. Рәхим итегез, чиратлашып берәм-берәм атабыз. Әйдәгез. Югарырак булды бу. 1 2 3 4 берәү төште. 5. Аха, дәвам итәбез. Икенче уенчы. Һәм шулай беренче уенчыдан соң 2 кегле ятта. 3 4 һәм соңгы топ. Әйдә катырак. 5 булмады һәм соңгы уенчы. Тагын 5 топ бар. Юк. Аха, тагын берәү төште. 3 топ бар. Әйдә, син әле рикошет белән төшерә аласың. 3-не бердән, әйдә. Юк, кызганычка булмады. 1, 2, 3. 3 кеглені төшерә алды татар теле командасы. Димәк, бу турда җиңүче Адымнар командасы. Ә без дәвам итәбез. Biz puzzle'lar җыйны башлап җибәрергә әзер. Командалар каршында кәгазьләр инде ята. Мин 3-кә кадәр санап бетергәч һәм сызгыргач, сез кәгазьләрне икенче якка әйләндерәсез һәм тизрәк рәсем җыя башлыйсыз. Рәсемне беренче булып җыеп бетергән команда кулларын күтәрә һәм анда булган спорт уенын атарга тиеш була. Сез әзерме? Әйе. Кулларны әзерләдек. 1 2 2 3 Җыеп бетерүгә җитмим, миңа спорт уенын белүдә кирәк булачак.
Аха, татар тілі командасы бірінші болды. Нендей спорт ойыны? Баскетбол. Баскетбол. Егітлер жиі бітіре алдыңыз ма? Біздің хоккей түрі. Хоккей деген спорт түрі. Нәк шылай мына жиі бітіре алдыңыз. Әйшіннен де сізді хоккей еді, лекен татар тілі командасы бір раз ғана тезірек болды. Шоңа көрі бұл турда балдың сіз аласыз, а біз достар давам етеміз. Ең көңілі ойыныбызны башлап жіберебіз. Демек, біздің қазір музыка қабынашақ. Бүтін ойыншылар оң яққа егіре башлаяшақлар. Музыка туқтағаш, олар отырырға тиеш болалар. Лекен кімгедір орын жетмейешек. Шуңа көре ол ойыншы менім яныма басашақ. Біз тағын бір орындықны алып қояшақпыз, һәм қалған ойыншылар яңадан егірешек. Қайсы команданың ойыншысы сыңғы болып ойында қала, шол команда бұл турда жеңуші болып саналашақ. Егітлер, қызлар, әзірмісіз? Демек, башласақ, бола! Биттік, егірәбіз. Егірәбіз, ерінмейші. Орындықларына тиерге ярамай, музыка тұқтағаншы. Демейбіз. Аха, кел мұнда. Біраз ялайтып алабыз сенің білән. Бастық. Мәсі отырып тұрырға. Ялайта тұр, олар егірсінер. Әфәрін. Кеттік, музыка қабына. Орындықларын тимейбіз. Аха, әліге бір келменім яныма. Бастық. Орындықны алып қойдық. Кел отыр, ялайт. Ялайт, кел отыр. Кім шықты ойыннан? Біздің үш орындағы біз қалды, 4 ойыншымыз. Біз давам етеміз. Әліге иса бірге бір. Кеттік. Егірәбіз. Орындықларны тимейбіз. Бұлын алып қоялық. Мен көрем барысында. Аха, кел мұнда. Бастық бір орындықны алып қоябыз. Біздің 2 орындығы бас қалды, 3 ойыншы біз давам етеміз, кеттік. Егірәбіз. Әйдәк зәлі ерағырақ тұрас. Ерағырақ, бүтін біз сенде ерағырақ. Бар бір яқылайалар. Отырып егірәсілері бар. Аха, міне шылай. Бек жеңілгіна болды бұл татар тілі командасы үшін. Бұл турда олар жеңділер, біз давам етеміз. Соңғы тұрыбызды интеллектуаль тұрны башлап жіберәбіз. Қазір мен командаларға ширатлашып, спорт білән бейлі болған түрлі сұрауларыны берәшәкім. Оларның кеңешләшіп, сөйләшіп алырға вақытлары бар. Дұрыс жауап берген шырақта мен аларға баллар берәшәкмін. Бұл турда көбірек баллар жиған команда бұл турның жеңушісі болып саналашақ. Демек, башлайбыз, кеттік бірінші татар тілі командасынан. Бірінші сұрау сізге. Бейсболдағы таяқ нәрсе деп атала? Бейсбол деген спорт ойынын еске түсірәбіз. Олар жауап берелер? Биті. Биті деп жауап берелер, һәм бұл шыннан да дұрыс жауап. Биті білән нешлелер? Суғалар. Суғалар нәрсеге? Тупқа. Туп зор ма? Юк. Кішкіне гіне. Барысында дұрыс әйттілер егітлер қызлар, шыннан да. Бейсболдағы таяқ ол биті деп атала. Оның ярдамында кішкіне гіне тупқа суғалар да, оны ерағырақ ұшыралар. Ейсі оны мақсус перчатка ярдамында тұтып алалар. Дұрыс жауап бір бал сізнекі. Давам етеміз, егітлер сізнің білін. Ең ауыр туп қайсы спорт түрінде? Баскетбол түрінде. Баскетбол тезгіне жауап берділер, һәм бұл шыннан да шылай. Ең жеңілі қойда білесіз? Қойда ең жеңіл туп? Волейболда. Йок. Кішірек бір туп? Тенниста. Тенниста қойсында? Настольнында. Үстәл теннисында нәк шылай барысында білесіз, әфәрин. Давам етеміз шираттағы сұрау. Олимпия ойындарының эмблемасы нәрсені аңлата? Бүтін команда жеңген. Еске түсірәбіз, онда нәрсе? Олимпия ойындарының эмблемасында. Нендейдір түгәрәге ебірлер?
Искә төшердегезме? Солар. Әйе, анда 5 пужра. Һәр берсе үз төсендә. Хәзер уйлап карыйбыз, нәрсәне аңлата ул. 5 пужра, һәр берсе үз төстә. Амалар берләштерелгән. Нәрсәне аңлата менә бу пужраларның һәр берсе? 5 спорт. Юк, анда спорт төрләре күбрәк бит инде. Командада 5. Юк. Юк, там 5 команд. Әйе, мәсәлән, футболда бер командада 11 кеше бит инде. Ә командалар бихисап күп, һәр бер илдән бер шәр команда бар. Демәк, җавап бар микән? Аха, монда вариант бар. Демәк, җавабыгыз бармы? Юк. Юк. Җавап беләсеңме? Объединение шундый нәрсә. Юк. Әйе? И народов. Юк. Демәк, әйдә? 5 этих... Юк. Нәрсә ул? Бәлки беләсездер. Юк. Илләр түгел, зуррак бер әйберне гәүдәләндерә алар. Илләр. Илләр кайда урнашкан? Россия. Илләр. Юк. Демәк, җавап бирәм үзем. Һәр бер буҗра ул бер континентны аңлата. Һәр бер буҗра бер континент һәм һәр берсе үз төсендә шуның аркасында. Демәк, җавап кызганычка булмады. Дәвам итәбез сезнең белән Адамнар командасы. Команданың лидерын кем дип атыйлар? Капитан. Капитан, әйе, нәкъ шулай. Чираттагы сорау сезгә. Ул әйберләр ярдәмендә йөзүче тизрәк йөзә ала. Нәрсә ул? Плавка. Спортсмен. Йөзүче пловец. Ул моның аркасында тизрәк йөзә. Ласты, әйе, нәкъ шулай. Һәм соңгы сорау сезнең өчен, егетләр. Волейболда тупны нәрсә аша ыргыталар? Сетка аша. Сетка аша татарчасы. Кем белә? Сетка. Йәтмә дигән матур сүз бар. Димәк, нәкъ шулай тупны волейболда йәтмә аша ыргыталар. Дуслар, бу тур өчен нәтиҗәләрне сез экраннарыгызда күрә аласыз. Ә гомумән нәтиҗәне без берничә секундтан соң ясарбыз. Дуслар, уеныбыз ахырына якынлашты. Димәк, нәтиҗәләрне игълан итәргә вакыт җитте. Миңа бүген сезнең белән уйнарга бик нык ошады. Сезгә бик зур рәхмәт. Ә бүгенге уеныбызның җиңүчесе бүген бездә дуслык җиңде. Исәп 2-2. Ура! Мен барыгызга да бик рәхмәтле. Миңа чыннан да бик ошады бүгенге уеныбыз. Монда чып-чын спортчылар җыелган икән. Дуслар, сезгә безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Спорт белән кызыксыныгыз, аның белән шөгыльләнегез һәм уймак тапшыруын карарга онытмагыз. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! Дуслар, көчле, шук, җитез булырга телисез икән? Һәр көн сайын спорт белән шөгыльләнү өчен берничә минут вакытны аерып куегыз. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр бит. Ә тагын уймак тапшыруын карарга онытмагыз. Катнашучыларыбыз белән бергә биремнәрне үтәп карагыз. Алар безнең җиңелләрдән түгел. Яңа чыгарылышларны күреп өлгермәгән булсагыз, борчылмагыз. YouTube каналыбыз сезгә ярдәмгә килер. Тапшыруда үзегезне һәм дусларыгызны күрдегезме? Сылтама белән бүлешергә онытмагыз. Яңалыкларны күздән ычкындырмау өчен сайтыбызны күзәтеп барыгыз. Анонслар, тапшыруларның чыгу вакыты, яңа кастинглар барысы да анда. Үзегезне чын спортчы дип саныйсызмы? Ә бәлки сезнең дус, көчле командагыз бардыр. Алайса безгә хәбәр бирегез. Уймакка килеп, үзегезне сынап карагыз. Без сезне күрергә шат. Гаризаларыгызны көтеп калабыз.